Капысына гына сатырга планлаштырабыз инде. Арпа, будай, солулар безнең үз ихтыяҗларыбызны каплар өчен тотып ашак. Кукмараның Урал җәмгыять амбарлары узган елгы кебек тулып тормый, 2 тапкырга кимрәк уңыш алганнар. Әле менә без басып тора торган склад, янында басып тора торган склад безнең быел гына төзелде бар, яңа складлар. Теге уңышка дип өметләнеп төзелгән инде. Бүтән авылларда да складлар бар. Быел бөтенесе тулы түгел. Узган ел тулы дайы, шул бүтән складлар тулганнан соң инде уборка вакытында ук без күпмедер ашлыкны сатып җибәрергә дә мәҗбүр булган идек. Ул вакытта ук. Сатып керем алып булмау көендерсә дә, җыелган уңышның үз ихтыяҗларына җитәчәгенә сөенәләр. Бүгенге шартларда ансы да бик мөһим. Татарстанда мөгезле эретерлек саны 970 мең баш, аны киметмәү бурычы тора. Барлыгы 1200 баш мөгезле эретерлек бар безнең. Терлекләргә җитәрлек карма бар быел әзерли алдык. Читтән алырга кирәк булмас дип уйлыйбыз. Кукмара Татарстанда корылыктан иң күп зыян күргән районнарның берсе, әмма кышка алар ышаныч белән керә. 60 мең тоннадан артык без бер төртлә җыеп алдык. Узган ел инде безнең 120 мең тоннадан артык иде. Менә яртысы дип әйтә кирәк инде. Аңа карамастан инде узган елга безнең бик яхшы урожай уңышлар алганга күрә безнең инде кармалар да бик күп калган иде. Шул остаток белән инде без быел үзебезгә җитәрлек азык әзерли алдык. Татарстанда быелгы чәчү компаниясенә 28 миллиард сум акча тотылган, 1 гектарга 9 мең тирәсе, әмма керем чыгымнарны капларлык булмый. Авыррак вопрослар бар инде, менә ул бит инде нигенә түгел, әҗәтләр дә бар ишә бит инде. Кайсы лизинг компаниягә, кайсының башкасына шул җирноны сатып инде түләү турында. Без узган шактый әҗәтләрне каплый алганнар, авыррак хуҗалыклар. Ашык сатып инде. Ну быел менә алар буенча инде әзрәк авырлыклар бар. Хөкүмәткә ул сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Шушы районның Ашбуҗи авылы янында ипи кондитер эшләнмәләр пешерү цехы. Көненә 10 тонна икмәк пешерәләр. Продукцияләре Кукмара, Соба, Балташ, Әтнә районнарына китә. Корылык килеп чыкмаса, җитештерүне арттырырга уйлаган булалар. Без бит инде шушы пекарняны олайтып, зурайтып, эшне һаман алга таба бару турында хыялланабыз. Онны инде безнең шилный хлеб продукт китерә, без онны инде бик күпләп алабыз. Безнең айга 180-200 тонна он килә. Арышыны белә дә ясыйбыз, будайны белә дә ясыйбыз. 45 тонна продукция җитештерәбез, 25 тоннасы ипи, 20 тоннасы батон. Икмәк ризыклары җитештерүчеләр арасында республиканың зур предприятиесе Чаллы икмәге үзләренең җирләрендә үстерелгән ашлыктан ун ясап пешереп, халыкны икмәк белән тәэмин итәләр. Җитештерелгән ашлыкны җыеп алдык, түкми чәчми, вакытында җыеп алып урнаштырдык. Инде җитмәгәне әлбәттә билгеле, төрле Татарстан эчендә бүгенге көндә ләкин сатыра җыйган кеше юк. Без инде Самара өлкәсеннән, Оренбургтан, башка yerдән акрынлап кына ашлык сатып ала башладык. Алдык шактый гына инде бүгенге көндә безнең әйтик февраль итәрлек ашлыгыбыз бар. Бу эш дәвам итә ди җитәкче. Бу атнада Тукай районында президент белән очрашуда Татарстан халкын өзлексез рәвештә икмәк белән тәэмин итү өчен күрелгән чаралар турында сөйләштеләр. Татарстан халкы тыныч булырга тиеш. Безнең икмәк өчен борчыл булырга тиеш түгел. Президентыбыз да ярдәм итәбез дигәч, без киләсе ел уңышына кадәр һичшиксез тәмле, хуш исле ризык белән тәэмин итәрбез дип ышанам. Ярдәм дигәндә субсидия күздә тотыла. Социаль икмәккә елның елында аның бәясен күтәрмәү буенча хөкүмәт ягыннан эш алып барыла. Быел да менә шушы юнәлештә ипинең бәясен киметеп, безнең инде халкыбызның кесәсенә сукмасын өчен дип әйтгәндә 155 миллион акча каралган. Быел республика игенчеләре 2 миллион 400 мең тонна икмәк җыеп алды. Халыкны терлекчелек тармаган чәчү майданнарын тәэмин итү өчен 3 миллион 300 мең тонна кирәк. 800 мең тонна тирәсе безнең инде дефицит килеп чыга. Инде ул чынлап алганда Россия күләмендә икмәк быел башка төбәкләрдә кемнәр курылык калекмаганында уңыш начар түгел, яхшы. Ресурслар буенча зур проблема булыр дип санамыйм. 300 мең тоннадан артыграк он кирәк. Республикада быел бер кадәр сыйфат буенча проблема бар. Бөртек быел бит куры һава булу сәбәпле вак интернага дип әйтәбез. Бу сәбәп бер кадәр bütün җитештерелгән икмәктә ул таләпләргә туры килми. Шуңа күрә күпмедер аның күләмен дә читтән кайтарылачак. Бүген нинди күләмдә кайтарылганын әйтү мөмкин түгел. Гомумән быелның җәе генә түгел, игенчене көзедә сагайткан иде. Август ахыры сентябрь башында яңгыр булмау чәчәргәме, чәчмәскәме дигән сорау куйды. Чәчкәне дә тишелмичә ятты. Яңгырлар башланды, хәзер алар дым туплап, кышка керергә әзер булырлар дип өметләнә агрономнар. Авыршара кырына тишелә башлады, күтәреләләр. Дагы берничә көндә яңгырлар явып китте, файдасы
бар. Шулай игенче киләсе ел уңышы өчен кайгырып яши, быелгы кырлык зыянын тулысынча күтәрә алырбыз, әмма киләсе елда шулай килсә, кыенга туры киләчәк диләр. Гөлла Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.